Но тот рисунок мы сейчас, наверное, уже не найдем. Хотя бы один. Так, это можно не показывать. Вот эту флору. Так, то есть он еще не отдал, это хорошо. Яхшы. Вот он Менә бит теге рәсем. Аны күрсәтергә була. Бу кисек баш түгел. Монысы ниндидер шигырьгә. Монда бик кызыклылары бар. Гомумән, буларны аерып күрсәтергә була. Без бу папканы музейга сатып алу өчен аерып калдырган идек. Измеряем. Үлчибез. Бу безнең 43-тә 3. 31-гә. Менә монда уңда тамга бар. 41. 81, шулай бит? 41 ярым. Бетте? Именно фонд имени Шигабуддина. Бакый урманчының тулы әсәрләр җыелмасы белән эш итүне нәкъ Мәскәүдәге Шиһабетдин Мәрҗани фонды башлап җибәрде. Он не просто художник. Ул гади рассам гына түгел, күпкә югарырак. Ул әле скрипкада да уйнайды. Ул 8 тел белә иде. Рәссам буларак түгел, җырчы буларак билгеле. Ул бик купшы мастер. Ул кешеләр ясарга ярата иде. Бакый Идрисович югары сынлы сәнгать белеме алган беренче татар кешесе. Ул Мәскәү хутумасын тамамлаган. Аның әсәрләре бик югары бәяләнә. Бийек кеше. В свое время одной из событий... Заманында шундый бер вакыйга булды. Бу Бакый Идрисовичның 90 яшьлеген бәйрәм итү иде. Аңа халыклар дуслыгы ордены тапшырылганнан соң үзенә сүз бирделәр. Бакый Идрисович шаярып шундый сүз әйтте. Минем тормышымда ике бийек вакыйга булды. Шуның берсе Октябрь инкыйлабы, ә икенчесе Сөннәткә утырту диде. Зал үлә язды көлүдән. От смеха. И потом... Аннан бераз паузадан соң Большую паузу. әйтерсең лә яп-яш, шундый чиста тавыш белән татар җыры сузып җибәрде. Молодой совершенно. Шул чак зал торып басып сәламләде. Очень много рисовал и писал именно вот это место. Что это за место? Бу аның фатиры мастерское тәрәзәсеннән күренә торган күренеш. Ул менә шушы пейзажны сүрәтли иде. Хәзер тәрәзәдән карасагыз, нәкъ шуны ук күрерсез. Җәй дә, кыш та, кич тә, иртә дә сүрәтли иде. Флора Вахаповна рәссамның илһам чыганагы булган. Луналикая. Ай йөзле. Менә ул айгөл. Айдагы гөл. Ул аңа юкка гына шулай дип эндәшмәгән. Шәрык гүзәле. Чын шәрык гүзәле.
Вот из более поздних. Монысы соңрак иҗат ителгән портретларның берсе 77 елгы портрет. Монда җитди фән эшлеклесе. Шундый иде Флора Вахаповна. Ул тел, мәдәният һәм сәнгать институтында эшләде. Фольклор өйрәнә иде. Сплошное счастье, я бы так сказала. Я же говорю, не могу вспомнить. Излексез бәхет. Мин шулай дияр идем. Әйтәм бит, мин хәтта аның кыек карашын да хәтерләмим. Ходай миңа шундый бәхетле тормыш насыйп итте. Бу 25 ел дәвам итте. Аның белән. Мин бит ансыз да аның белән. Ну и, конечно, Һәм әлбәттә инде менә улы. Ул әле монда бөтенләй сабый. Айдар. Когда я родился, Мин туганда әтиемә Аллага шөкер 70 яшь иде. Әниемә 33. Бу кешеләр бер-берсен бик яратканнар. сама жизнь, Күрәсең, язмыш хәерле кылып, аларны бер-берсе белән очраштырган. вот. Ну тут как-то нежданно Һәм ничектер көтмәгәндә генә тагын бер кеше барлыкка килә. образовался еще один человек, и поэтому Мин азмы күпме аңлый башлаган дәвердә, бу 10-12 яшьләремдә. 10 Әтиемә инде 82 иде. было 82, то есть Бер карасаң, әйе, мин аның минем әтием икәнлеген аңлыйм. Шул вакытта ул бөтенләй башка буын кешесе. Ленинны күргән кеше. Безнең өчен, пионерлар өчен ул ниндидер бөек сын образ иде. идолообразное. А ул Ленинны күргән, димәк, ул да ниндидер менә шундый. Можно много, конечно, поучиться, это живя рядом. Аның тирәсендә бик күп нәрсәләргә өйрәнергә була. Такими знаниями Шундый зур китапханәсе, рәссамнар хакында белеме бар иде. человек. Аның янында кеше булмый мөмкин түгел. Можно было даже Бакый урманчының кеше малаеннан күпмедер дәрәҗәдә көнләшергә дә була. Мама переживала моя из-за этого, то, что Әнием, әти яңа өйләнә алмаганга борчыла иде. она ощущала себя Ул үзен законсыз хатын итеп тойды. Ә бу күрәсең аңа бик үк ошап бетмәгән. Әтинең Мәскәүдәге хатыны Сара ханым она не давала отцу үзенең ниндидер сәбәпләре аркасында әтигә аерылырга мөмкинлек бирми иде. вот, и отец Һәм әти бер туганның кызы Фирая ханымга мөрәҗәгать итте. Ул максатчан хатын. Фирая ханым Мәскәүгә барып Сара ханым белән аралашты. Она меня очень хорошо Ул встретила. мине бик яхшы каршы алды. Мин аңа Сара апа, менә Бакый абый сезгә хат җибәрде. Анда нәрсә язылганын мин белмим. Укыгыз дим. Она, значит, открывает Ул конверт, конвертны ачып игътибар белән укып чыкты да, прочитала и говорит: Бакый абый гел акыллы иде. Хәзер дә бик акыллы. Мин аерылырга ризалыгымны бирәм. вот эта работа написана и Бу әсәр Славки лагереннән кайткач иҗат ителгән. И, то есть, когда человек прошел несколько кругов ада, Кеше берничә тапкыр җәһәннәм аркылы үткәннән соң тормышны тирәнрәк бәяли башлый. зрение жизни, и, конечно, Бу бит әле беренче бала. Бу хатын кызга һәм үз балаңа булган беренче мәхәббәт хисе. каким-то образом Бакый с ней познакомился. Бакый абый аның белән ничектер таныша да, алар бергә яши башлыйлар. Ләкин Как враг. Сара апаның халык дошманы итеп билгеләнгән төрмәдә утыручы ире була. Беренче ире төрмәдән кайткач, үз анасы аңа: "Карале, алар бер-берсен бик яраталар. Син аларга комачаулама инде. Апасына өйләнде." Һәм ул аның апасына өйләнә. Ага. И вот, значит, у них маленькая комната. Бакый абый яши торган бүлмәдә чаршау артында карават тора. Хатынының беренче ире белән апасы
шаршау артында яшиләр. Ну, потом, когда вся началась... Хаманы Мәскәүдән кысырыклап чыгара башлагач, күчеп китәргә мәҗбүр була. Ләкин ул Илдар Хаманың әнисе Сары ханым белән гел аралашып яши. Ягъни алар хат алышып, шалтыратышып торалар. Үз вакытында абыем Илдар әтиемдә Балхашыда яшәгән. Һәм алар бергә рәсемнәр ясаганнар. Отец мне всегда говорил, что вот смотри... Әти миңа гел, менә күрәле, мин нинди өлкән яшькә җиттем дия. Я нормальный. Мин эшкә яраклы, мин тәртиптә. Минем белән үземнән яшьрәк хатын-кыз яши. Ул бәхетле. Минем дусларым, улларым бар. Мин эшли алам. Видишь, Күрәсеңме ди, булар бар да, минем гомеремдә дә маңгай белән стена ватырга тырышуым түгел. Худайга тапшырып яшәргә тырышуым нәтиҗәсе диде. Ул аңа һәрвакыт ярдәм иткән. То есть та же самая история, как он вернулся из Шул ук Соловки утравыннан әйләнеп кайтуы. Миңа бу хәл бөтенләй аңлашылмый, чөнки анда киткән кеше кире әйләнеп кайтмаган. Ул анда ниндидер үзешчәннәр сәнгатенә кереп киткән. Әллә җырлаган ул анда, әллә инде башка нәрсәме? Һәм бер уңайдан аны җәнлек фермасына хайваннар карарга урнаштырганнар. Алар төлкеләр, ак төлкеләр ашатканнар. Димәк, билгеле, анда ниндидер азык-төлек булган. Һәм әти шулар белән үзенең организмын тукландырып торган. Шуңа күрә әти исән әйләнеп кайтты, ә аның абыйсы юк. Допустим, в Соловках. Әйтик, Соловки хакында безнең сөйләшүләр булмады. Ул ни өчендер тоткынлыкта үткән еллары турында сөйләргә яратмый иде. Про Соловки он... Соловки турында ул әллә ни сөйләмәй иде. Он говорил только... Мин анда җырладым. Бары тик җырладым дия иде. Татар зиялылары группасының латин графикасына күчү мәсьәләсе хакындагы гаризасыннан 1927 ел. Без түбәндә кул куючылар Татарстан Республикасы ВКПБ-сының үзәк комитетына татар халкын үзенең язма мәдәниятеннән баш тарту һәм миллионлаган укымышлы татарның яңа язуга өйрәнүнең таләп итү сыман корбаннардан азат итәргә кирәклеген җиткерәбез. 82 кеше гаризасының авторлары арасында Бакый Урманчы да була. ВКПБ Татар өлкә комитетының 82 кеше гаризасы буенча үткәрелгән утырыш карары. Җавап: Төрек телләр алфавитларын латин графикасына күчерү мәсьәләсе хакында фикерләмәскә, мәсьәләне ябык дип исәпләргә, бу гаризаны язып кертү нигезендә тиешле нәтиҗәләр чыгарып бюро өлкә комитетына тиешле иҗтимагый оештыру һәм аңлату эшләрен йөкләргә. Ул гарәп графикасын саклап калуын сорап, Сталинга язган үтенеч кагазына да кул куйды. Ул кую үзенә күрә бер батырлык иде. Ул үзенең үлем карарына кул куйды. Там пришлось его заставили. Аны шунда килергә тиешле лагерьлар начальнигының портретын ясарга мәҗбүр итәләр. Һәм ул фоторәсем буенча шундый портрет төшерә. Хәтта теге килгәч, моны кем шулай ясады дип кызыксына. Портретны үзе белән алып китә. Искиткеч рәссам. Әйдәгез аны срогыннан элек азат итик ди. Һәм ул вакытыннан элек азат ителә. Думаете, он сам этот самый? Үзенең башына килгән дип уйлыйсызмы? Ул лагерьлар начальнигы шундый изге кеше булганмыни? Юк, аңа ниндидер бер билгесез көч. Бәлки ул шундый сүзне ни өчен ышкындырган да аңламагандыр. Без урманчыны дини дибез, ә ул дөньяви карашлы кеше. Аның динилеге рухи дәрәҗәдә. Бөек рухилык. Аның иҗатының этик каркасы ул искиткеч рухилык. Бу Мөхәммәдия дин мәдрәсәсендә укуы һәм Аллаһны ниндидер космик көч итеп кабул итү белән бәйледер бәлки. Мин инде Казанда әлбәттә художник школага керүгә уйлаган кеше бит.
Benim iптәшім Фаруқ Мөхәммәдиянең шәкерте, шулып миңа яшьтәш булган кеше, Габдуллахат Багатан дигән кеше бар иде. Без аның белән Казанның мәшһүр әлеге Казанский императорский художественная школа дигән мәктәпнең авыр ишекләрен ачып барып, шунда киләргә бер нинди юл икән барын белергә теләдек. Безгә программаның нин бирделәр. Нинди программа буенча экзамен биргә. Анда бар икән закон Божийны бирәкрәт дип. Шуннан соң уйладык, яшьләр бит әле без ихтимал сорарга, кешедә булганнар инде сораша булмагандыр. Ничек инде, димәк, поп янына барып имтихан бирәк. Без инде Мөхәммәдия шәкертләре шән мөселманнар. Менә шуннан әйтергә кирәк әле шунсында. Димәк, мин Казанның художественная школасына керә алам. Бар Октябрь революциясе булгач, мәктәпләрнең программалары үзгәргәч, закон Божийлар фәлләрендә инде мәктәпләрнең дини программасына чыккач. Вот вы можете представить, чтобы сын муллы, сын казы это... Коръән аятләрендә дәрәҗәле кеше булган казый, мулла малайының җомга көнне Коръән, шимбә яһүдләрнең Тауратын, якшәмбе православиелеләрнең изге Евангелиясын укыганны үз алдыгызга китерә аласызмы? Сүрәт төшерүне тыю хакында берәр нәрсә бармы юкмы икән тикшерү өчен ул Коръәнне 2-3 тапкыр укып чыккан. Бу хакта бер сүз дә тапмаган. Тик сүрәткә табынырга ярамау турында гына сүз булган. Ул үз гомерендә барлыгы 3 шамаил иҗат иткән. Һәр өчесе билгеле бер тәртип буенча төзелгән. Менә беренчесе Аллаһка дан. Икенче шамаил Аллаһ матур һәм матурлыкны ярата. Һәм менә бу шамаил соңгысы ачуланма. Аның тагын кайбер күренекле гыйбарәләр сурәтләнгән кичкенә күләмле каллиграфик рәсемнәре дә бар. Монда мусульман сәнгатенең абстрактлыгы бар. Без беләбез бит инде, мусульманнарның рәсем төшерергә хокуклары булмаган. Ниндидер кануннар аркасында тормышка ашыра алмаганны алар менә шушындый шаркы башкарганнар. И он когда писал вот эту графику, графикаларын ясаганда аларның ритмын тойган. Ул Коръән укыганда нинди шигъри рифмалар, хәрефләрнең аяклары нинди нәфис, нинди матур таякчыклар дия иде. Нинди сада ва назлы сызыклар, сылу билләр, акрын-акрын йомры күкрәк калкулары, җәя киергән күк кыйгач кашлар ва кискен кара керфек ялкыннары, кара бөдрә чәчләр зифа иңләренең үзәрендә, матур беләкләр, нәфис беләзек ва сылу бармаклар. Аларның нәзик назлы очларында асыл таштай аллы тырнаклар. Нинди шук вә хуш әһеңле шигырь әйтүләр вә сүзләре. Чайкалып, чытланып йөргән чакта ритмик адымнар. Шашындырыр ян башлары. Нинди нәфислек хуҗалары. Ул аяклар вә алларны бизәгән башмаклар. Он не по старости умер. Ул картлыктан үлмәде, юк. Ул бөтенләй карт түгел иде. Ул үзенең энтузиазмы, кызыксынучанлыгы, күзәтүчәнлеге, үзенең гомерлек энергиясе белән
күп кенә яшьләрне узып китә ала иде. Аңа кергәндә алдыңда бик зур кеше утырган кебек тоела иде. Чын мәгънәсендә зур кеше. Ниндидер бер зур нәрсә, якты һәм зур нәрсә. Аңа кеше ошаса, ул аны тулысынча кабул итә иде. Әгәр дә инде аңа кеше ошамый икән, ул аның ошамаганлыгын белгертә. Һәм Флора Вахаповна бу кешене үз тормышларыннан юк итәргә тырыша иде. Он ведь когда приехал в Казань, первым кого... Казанга килгәч, беренче шитеп ул Мәрҗани сынына шалма, шапан кигертә. Өйдә куярга урыны булмаганлыктан, ул аны ишек төбенә куя. Һәм мастерскойга кергән һәр кеше шуңа килеп төртелә. Аңа килгән партия алдынгылары йөзләрен каплап, алып куй инде шуны дияләр. Бу 60-нчы еллар. Ул вакытта эшеңнән азат ителергә дә мөмкин иде. Кешеләр, чиновниклар татарча сөйләшергә дә куркалар иде. Урманчы: "Килмәгез алайса, мин нишләтә алам инде аны? Башын пышкы белән кисеп аталмыйм бит инде" дия иде. "Килмәгез, кем чакыргансын сезне?" ди. Тегеләр: "Ярар инде, ярар, өстенә каплап куй." Юк инде, бу минем Казандагы беренче эшем. Ничек каплыйм ди мин аны? Киресенчә, карагыз, нәрсә бар инде аның? Бернинди үзенчәлеге дә юк дия иде. Сюда, когда вернулся, ему уже было 60, то есть для Монда кайтканда аңа 60 яшь иде. Бу инде күпләр өчен, Аллага шөкер, пенсиягә чыганда берни эшләмәсәм дә була дия торган чак. Аның өчен киресенчә, ул монда яңа процесс башлый. Мин хәзер каталогтан карыйм да, ул шундый эшләр башкарган. Совет тәртипләре буенча бу яшендә кеше